4-нче чиратта Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановның кайгынамасын җиткерәм. Шаран районы мәдәният йорты залында бүген утырырга урын юк иде. Легендар артист белән хушлашырга теләүчеләр күбесенчә басып торды. Фәнвәли Әхмәтов алар өчен данлыклы якташлары, бөтен дөньяга сибелеп яшәүче миллионлаган татар өчен халыкның йөзек кашы, кабатланмас моң иясе. Файга керүгә үк бар кешене Фән аганың хәзер инде ялгыз калган Тальяны моңсугына каршы алды. Аның иң тугры дусты, иҗат дусты ул Тальян гармоны. Ул башкарган җырларны халык шунда ук утып алып җырлый иде. Менә аның халыкчанлыкның төп билгесе, төп күренеше. Ике республика өчен генә түгел, барлык татар дөньясы өчен зур югалту, чөнки Фән абыйның каягына барсак та кочаклап ала иде халкыбыз, бик ярата иде. Шыгырым тулы залларда кабул итәләр иде аны. Фән җырларлык җырлар яза алганыма, мин бәхетле Фән яшәгән илдә, Фән яшәгән җирдә яшәп калганыма. Фәнвәли Әхмәтов халыкчанлыгы белән тамашачы күңеленә үтеп кергән легендар шәхес. Ярты гасырдан артык сәхнәдә балкый. Беренче тамашачым исә шаулап утырган урман иде дип искә ала иде ул. Авыл ич яктан урман иде. Авылда җырларга уялдыра, бәләкәй чакта инде урманга чыгып үземчә җырлап йөрдем инде мин. Көйләрне отып, шунда җырчы булу теләге әле ул вакытта юк иде. Үзем өчен генә инде. Шуннан әкренләп радио керде безнең авылга. Шуннан инде Илһам абыйларны, Әлфия апаларны, Фәридә апаларны тыңлый башладык. Габдулла Рәхимкуловны бик яраттым мин менә, аның тавышы менә халыкчан, авылча итеп җырлыйдыр бит инде. Көмеш теле Тальянда сыздырып, өздереп җырлау белән ул кичкенәдән үк авылдашларын шаккаттырган. Чөнки бер кулы гарип булып туган егетнең гармунчы булып китүе үзе үк мугҗиза була. Табигатьтән бирелгән сәләт аны югары үрләргә күтәрә. Уфа, Казан, Мәскәү һәм гомумән татар яшәгән һәрбер калада тамашачы аны аягүрә алкышлый. Кайсы авылга барсаң да, кайсы яшьтәге тамашачы булса да, Фән абыйны һәрвакыт яратып каршы алалар бит инде, үзегез күргәнегез бардыр. Һәрбер концертларда Фән абыйның сәхнәгә чыгуы инде ул зур бәйрәм була торган. Авыр туфрагы җиңел булсын. Фән абый бөтен өчен рәхмәт. Германки, Шахта, Рамай, Зөләйха, нәкъ Фәнвәли Әхмәтов башкаруында татар күңеленә үтеп кергән халык җырлары бу. Бүген хушлашу мәрәсименә туганнары, дуслары, якташлары, аның иҗатына гашыйк йөзләгән тугры тамашачысы җыелган иде. Фәнвәли Әхмәтовны Шаран авылы зиратында, әнисе кабер янында җирләделәр. Без китәбез туганнарым, бәхилләшеп калырбыз. Лютянат Фулин, Эльфира Нигматуллина, Рузиль Имамов, Яңа Гасыр каналы.